Кайнар бәйрәм сәламнәре кадерле дуслар. Әйе, бүген чыннан да бик матур бәйрәм. 13 март TMTV каналының туган көне. Һәм музыкаль бейеклек хит парадының бәйрәм чыгарылышын без башларга әзер. Сез татар дөньясының иң музыкаль һәм популяр телеканалын карыйсыз. Мин Ранил Нуриев сезгә татар эстрадасының иң мөһим хит парадының бу атнадагы нәтиҗәләрен җиткерергә әзер. Күтәренке кәеф белән сез яраткан иң популяр һәм иң матур җырлар белән без хит парадыбызны башлыйбыз. Бәйрәм чыгарылышына карамастан бүген дә инде гадәттәгечә без бер резидентыбыз белән сау булашырга мәҗбүр. Узган атна нәтиҗәләре буенча музыкаль бейеклек хит парадыннан Зөфәр Хәйретдинов төшеп кала. Зөфәр әфәндегә ихтирам белдереп, һәм иҗатында зур уңышлар теләп калабыз. Һәм инде аның да TMTV каналына булган теләкләрен кабул итәбез. Şişmegine bulup başlansa da yarlarına sıymay ağım su. Ağım sulu yeşil bulunlarını taşlap gittiler yamansa. Ниһаять бу атнаның премьерасын игълан итү вакыты килеп җитте. Шундый матур көнне хит парадыбызга Азат Фазлыев аяк баса. Тапшыруыбызда катнашкан җыры озын гомерле булсын һәм биеклеккә илткән юлы җиңел булсын дигән теләктә калабыз. Yazıdan kara küzüge avuldaş hiç bitemil. Şəhərgə qızığa yeşiller şəhər bir kimni kötümil. Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri aşır. Bu şiirini de sultanı bulsin şiddaltan bulğanışır. Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri Şəhərdə yaşab yatqanlar avulları sağınar. Yaşar üçün şəhər kirək, avul kirək canına. Biz qayda yox şundar rəxət yazmış illəri aşır. Bu şiirini də sultanı bulsin şiddaltan bulğanışır. Biz qayda yox şundar rəxət yazmış illəri aşır. Bu şiirini də sultanı bulsin şiddaltan bulğanışır. Şəhərlərinin uşarı var, avulun da uzamını. Şirdə hər kinin öz yolu, hər kinin öz uğrını. Biz qayda yox şundar rəxət yazmış illəri aşır. Bu şiirini də sultanı bulsin şiddaltan bulğanışır. Biz qayda yox şundar rəxət yazmış illəri aşır. Bu şiirini də sultanı bulsin şiddaltan bulğanışır.
kayda yok şunda rahat yazmış illere aşık Şiirini de sultanı bulsun Şiddetten bulgan ışık Biz kayda yok şunda rahat yazmış illere aşık Şiirini de sultanı bulsun Şiddetten bulgan ışık Şiirini de sultanı bulsun Şiddetten bulgan ışık Şiddetten bulgan ışık Hit paradımızın 9-nчы орынында Рамил Галимжанов. Рамилнең җыр карьерасы нәкъ менә TMTV каналы белән башланып китте. TMTV Production командасы белән бергәлектә ул Йөрәк ярам җырына үзенең беренче клибын төшерде. Һәм шушы җыры белән Рамил 2014 елда Халыкара татар җыры эстрада фестивалендә ел ачышы номинациясендә алтын барс белән бүләкләнде. Әле эшлисе эшләр һәм җырланасы җырлар күп, шуңа күрә Рамилгә уңышлар теләп җырын тыңлыйк. Göz yaşlarım tama, göz yaşlarım ağa Minim yürek moңсу sağışta Nige yazmış bulay, kuştun mina şulay Uzarga yollarını tırmışta Nige yazmış bulay, kuştun mina şulay Uzarga yollarını tırmışta Нижитмисің бізге жылы матур жерде Яшәү үшін парлап біргәләп Гөмір шулай үтә, картлык килеп җитә Барын эзли хәтта күбәләк Гөмір шулай үтә, картлык килеп җитә Барын эзли хәтта күбәләк Йырак ара бирмей, бәхет узак килмей Син әлегә дустым кайларда Сөю әле булыр, өметләрне калдыр Яратырга сине назларга Сөю әле kaldır Yaratırga seni nazlarga Üter olur ora Hem düzelir yara Üter biz yollardan bәхеттә Çıgar bizning ko'yash Başını yep yuvar
şadlık yürekte Süyüveli bular ümitlerini kaldır Yaratırga seni nazlarga Yaratırga seni nazlarga Hit paradımızның şiratдағы басқышына көшәбіз һәм гүзәл җырчыбыз Ландыш Нигъмәтҗанованы каршы алабыз. Җырчы TMTV каналы белән бик якын мөнәсәбәтләрдә. Чөнки җырчы булудан тыш, Ландыш TMTV каналында чыгучы шоу-биз тапшыруының алып баручысы. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Ландыш Нигъмәтҗанованың TMTV Production командасы белән уртак иҗат җимеше дә бар. Ул да булса, бик ләмине күңелеңә җырына төшерелгән клип. Бу клип тамашачылар белән бик яратылды һәм хәзердә без сезгә Ландыш Нигъмәтҗанованың әлеге җырын тәкъдим итәбез.
Эстрадыбызның популяр җырчысы Илназ Бах TMTV каналында чыгучы төрле проектларда һәм тапшыруларда актив катнаша. Һәм шуларның берсе. Күптән түгел генә җырчы тормыш иптәше һәм нәни генә улы белән тәмле көрәш тапшыруында катнашып, TMTV каналы коллективын тапшыру барышында әзерләгән ризыклар белән сыйлаган иде. 7-нче урын иясе Илназ Бах бүгенге чыгарылышта безнең каналыбызны туган көне белән тәбрикли һәм барлык яңгыраган котлауларга кушыла. Сезнең экраннарда Илназ Бах. Яқты дүниялардан туймасақ та, қабат туып болмый яңадан. Кеше бір қат туа, бір қат яши, тик бір қабат китә дүниядан. Киләчәкне алдан біліп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Mahvuluları dürüstür ul, bir gitkenler geri kaytmıylar. Ni halde barıp sıra bulmay, üzleri de kaytıp eytmiler. Kileşekni aldan bilip bulmay, kim gümürü kayşan üzülür. İsenlikte kübrek görüşeyek, bir күрешу үзе bir гомер. Киләчәкне алдан белеп булмай, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Bütün нәрседән колак калды. Bütün нәрседән бер нәрсә калмады. Рәхмәт директорыбызга шул кичәйтте инде шушында калмады. Урамда калдырмады, рәхмәт. Гаиләләргә дә кирәк хәзер. Берәүгә кеше кирәк түгел, үзенең семьясы үзенә җиткән. Күпме яшәсәк тә гомерләрне, никтер язып булмый яңадан. Язмышлар бит безнең маңгайларга, әнкәй сөте белән язылган. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Bir күрешу үзе bir гомер. Киләсе резидентыбыз Азалия Зиннәт гомумән татар эстрадасында шундый канал барлыкка килүен гомумән яхшы идея дип саный. Җырчының сүзе буенча татар шоу-бизнесын чын-чынлап бары тик TMTV каналы ачыклый.
Азали үзе дә TMTV каналының тәмле көрәш тапшыруында катнашып, каналның хезмәткәрләрен тәмле ризыклар белән сыйлады. 6-нчы урынны яулаучы җырчыбызны каршы алыгыз. Kollarına zəngər şəşəgiydi, Qo'lini qasab meni qatladim. Shu kundan boshlab ko'zlarimdan olmay boshladim. Jon yarallı, yürekке yarası, aytmasang da sezam bitinadi. G'oshik jonlar bir bizgina tugar, uchrashuvlar bo'lmasin endi. Sezib turam qaynar suvashana, yuzini balqi quyosh shekilli. Zangар kulmaganda bikillasha, bo'lishi shaklar shekilli. Jon yarallı, yürekke yarası, aytmasang da sezam bitinadi. G'oshik jonlar bir bizgina tugal, uchrashuvlar bo'lmasin endi. G'oshik jonlar bir bizgina tugal, uchrashuvlar bo'lmasin endi. Neler o'zgargandir shu qadarli, hislaringni yashira olmaysan. Ko'rmanishga solinib o'tib ketsan, jonlaringga o'rni topmaysan. Jon yarallı, yürekke yarası, aytmasang da sezam bitinadi. G'oshik jonlar bir bizgina tugal, uchrashuvlar bo'lmasin. Jon yarallı, yürekke yarası, aytmasang da sezam bitinadi. G'oshik jonlar bir bizgina tugal, uchrashuvlar bo'lmasin endi.
Тапшыруыбызның уртасына да килеп җиттек. Һәм бу атнада музыкаль биеклекнең 5-нче баскычын Рәсим Низамов яулый. Бүген без ТМТV каналының туган көнен билгеләп үтәбез. Инде нибары 3 атнадан соң 2 апрель көнне Пирамида концертлар залында елның тагын бер зур вакыйгасы ТМТV каналының премияләрен тапшыру тантанасы узачак. Рәсим Низамовны без шушы зур концертта күрә алырбызмы? Вакыт күрсәтер. Әлегә мин сезне зур тантанага чакырып калам һәм Рәсим Низамовка зур уңышлар телим. Үзіліп яратқаннар, көп барсыңлап табышқанар. Тик бәхетлі бұ дүнияда яратып қауышқанар. Мәхәббәтлі йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Һәр гаилә үзенчә яши, һәр еше тула сер. Яратып яшәсәң дөнья матурырак барыбер. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Сакласын Ходай канатны, кайырыр ялгышлардан. Мәңге бергә яшәсеннәр, яратып кавышканнар. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Бәхетле бала туа.
Biz алга таба дәвам итәбез. Хит-парадыбызның чираттагы резиденты Ринат Рахматуллин бик еш гастрольләр белән төрле төбәкләрдә була. Ул кайда гына барса да, сездә TMTV каналы күрсәтәме дип сорый икән. Мин TMTV-га килергә яратам. Анда бик ачык, ягымлы кешеләр эшли. Гел елмаеп каршы алалар, хәлләрне белешәләр, аралашып торалар. Гомумән, игътибарсыз калдырмыйлар дип уртаклашты җырчы. Ул телеканалның хезмәткәрләренә уңышлар һәм бары тик зур үсешләр генә теләп кала. Каршы алыгыз, дуслар. Ринат Рахматуллин, 4-нче урын. Язғансың бұл тұрмышны, кім китабын оқыған, біреулер яши гүрләтіп, кімнәрдір артта қалған, кімгәдір биргән барында, матурын рәхәтлеген, кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына? Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге, кайгы хәсрәт күрмичәлә яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлыйк көлик шаярышыйк, калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына? Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Китабын укысаң, белер идең барында, ләкин ул язылган инде әниләрнең карнында. Гомер кыска бирелгән дип, бер кайчан кайгырмагыз. Якыннарның кадерен белеп, дуслардан аерылмагыз. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына? Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр.
Жер езі болсын бір бүтін, біз туғаннар дейсіңнәр. Жер езі болсын бір бүтін, біз туғаннар дейсіңнәр. Жер езі болсын бір бүтін, біз туғаннар дейсіңнәр. Шулай итеп без сезнең белән музыкаль биеклекнең 3нче урынына күчәбез. Хит-парадыбызның лидерлар өчлеген Нәфкать Нигъматуллин ачып җибәрә. Бүген безнең телеканалыбыз бик күп туган көн котлауларын кабул итә. Нәфкать Нигъматуллин исә ТМТВ-га гел алдынгылар арасында булырга, яңадан-яңа һәм кызыклы тапшырулар чыгарырга, каналның барлык хезмәткәрләренә исәнлектә, саулыкта яшәргә дигән теләкләрен җиткерде. Biz Нәфкать әфәндегә рәхмәтләребезне белдерәбез һәм аның матур җырын бергәләшеп тыңлыйбыз. Сәйләніп қойыла көк yüzінің яшыдай, Йылдыз көгін елар көзләріңні яшырма. Сырларымны сөйләр идем, көк сирин көкләр төсі. Көккә қараймын, сиңа қараймын, көзләрің шуныдай кисле. Sırlarını söylerdim, көк сирин көкләр төсі. Көккә қараймын, сиңа қараймын, көзләрің шуныдай кисле. Gözlərində көк сиринlər, gözlərində көк төсі. Сирин төсі, сирин исі, yazlarda яшілік хисі. Sırlarını söyler idem, көк сирин көкләр төсі. Көккә қараймын, сиңа қараймын, көзләрің шуныдай кисле. Gözlərini zəngər көккә қарармын, көк сириндай күндәгенә қарашыңны табармын. Сырларымны сөйләр идем, көк сирин көкләр төсі. Көккә қараймын, сиңа қараймын, көзләрің шуныдай кисле. Sırlarını söyler idem, көк сирин көкләр төсі. Көккә қараймын, сиңа қараймын, көзләрің шуныдай кисле. Sırlarını söyler idem, көк сирин көкләр төсі. Көккә қараймын, сиңа қараймын, көзләрің шуныдай кисле. Сырларымны сөйләр идем, көк сирин көкләр төсі. Көккә қараймын, сиңа қараймын, көзләрің шуныдай кисле. Көзләрің сирин төсле.
Келесі резидентыбыз күп вакытын Мәскәүдә үткәрүенә карамастан, TMTV каналы белән җылы мөнәсәбәтләрдә. Шуны әйтеп үтәргә кирәк. Югалтасым килми җыры белән TMTV каналы премиясендә дәгъва кылган башкаручыбыз бу җырның клибын TMTV Production командасы белән төшергән. Хит-парадка килеп керү белән икенче урынны яулаган Гүзәлия сезнең экраннарда. Құдай берген бәхетім сен өмірлікке деп келдің жоғалтасым келмей сені біз екеуміз бір беттен сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімді сындырма Senin kullar yüreğimde isiming Kavuşturdu bizni yazmış Gözlerine tiymesin Sındırma kanatımı yoğaltma ümitimni Tartıp alma Құдайым birden bir бәхетімні Sındırma kanatımı Balma Құдайым бірден бір бәхетімні Сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні Сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні Құдай берген бәхетім сен өмірлікке деп келдің жоғалтасым келмей сені біз екеуміз бір беттен сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімді Музыкаль биекликнең 9 баскычын бергәләп билгеләп чыктык. Һәм менә ул беренче урын. Бу атнаның абсолют лидеры Гүзәл Әхмәтова. Җырчы безнең каналны яратып, күзәтеп бара. Айруча аның игътибарын яңа башкаручылар һәм яңа клиплар җәлеп итә.
Гүзәл әйтүенчә, татар эстрадасын яктыртып барган телеканал булу мәдәният һәм сәнгать өлкәсе өчен әлбәттә зур шатлык. Телеканал өчен иң мөһиме бирешмичә, киләчәктә дә шундый ук шәп һәм текә канал булып калу. Гүзәл Әхмәтованы бу атнада музыкаль биеклекнең беренче урыны белән тәбрик итәбез. Eğlendim de kulu siltedim birgelep Uzattın koyunlarga Koyşan ellikti koydum Tuğanlar oğluma Soğukluğuza koyunlar Etiyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Soğukluğuza koyunlar Etiyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Gitmesiydim sizin yandan Etiyeni tuğanlar Yazmışım yollarımı Aldan yazıp koyganlar Soğukluğuza koyanlar Edegiz Etiyeni tuğanlar Alda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Soğukluğuza koyanlar Etiyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Yıllar bitti sütediler Aşamal mimin ana Ütteydi şulay yıllar Birgelep Sizning bilen bulğanıga Soğukluğuza koyanlar Etiyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Birgelep Rahmet zor edip Soğukluğuza koyanlar Etiyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Soğukluğuza koyanlar Etiyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Ola girse Birge jırlagan jırlar Soğukluğuza koyanlar Etiyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Шуның белән тәмам. Мин Ранил Нуриев музыкаль биеклек хит парады командасы исеменнән сезгә булган мәхәббәтебезне җиткерәсем килә. Барлык эшләгән тапшырулар, репортажлар ул бары тик сезнең өчен. Безнең белән булганыгызга зур рәхмәт. Алдагы тапшыруларда очрашырбыз. Сау булыгыз, бәхетле булыгыз. Пока. Деловой имидж,
Безупречный внешний вид. Стилевые решения Китрой. Китрой.